Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Алар самолетта да, поездда да бушлай йөри ала. Җиңү бәйрәме алдыннан ветераннарга тагын нинди ташламалар каралган. 35 мең гектар җир файда китерми. Авыл хуҗалыгы министрлыгында буш яткан җирләрне кулланырга уйлыйлар. Үзебезне 25 яшьлек юбилей уңаеннан без чалаларга һәм тамашачыларга бүләк ясадык. Бүген шәһәрдә Чаллы ТВ аллеясы барлыкка килде. Май айы өчен түләү кагазьләрендәге сумма кимрәк булачак. Исегезгә төшерәм. Бер атналык җылылык бирү сезоны тәмамланды. Тиздән кайнар су бирүне дә вакытлыча туктатып торачаклар. Яршалы җылылык шелтәрләре оешмасы хуҗалыктагы шелтәрләрне төзекләндерү эшенә керешәчәк. Шуннан соң алар аны сынаячак. Шәһәрдәшләрнең барысында бер юлы кайнар судан мәхрүм итмәс өчен гидравлик сынауларны 4 өлешкә бүлеп уздырачаклар. Беренче этабы 15 майда Үзәк һәм Комсомол районнары йортларында башлана. Ул 29 майга кадәр дәвам итәчәк. Йортлар исемлеге белән без сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Кама балалар медицина үзәгендән көнгөрә ысулын гамәлгә ашыру өчен утыргычлар кайтарылды. Алар ярдәмендә әниләр җитлекмичә туган сабыйлары янында иркенләп утыра ала. Яңа җиһазны махсус фонд бүләк иткән, киләчәктә фонд башка программаларны гамәлгә ашырырга да булышырга ниятли. Бүген әниләр беренче тапкыр балалары янында махсус урындыкларда утыра. Бу аларга бераз ятып турырга, ял итәргә ярдәм итә. Бу рәвештә бала янында булу җиңелрәк. Не рассказать и не писать. Тем более долгожданный. Кама балалар медицина үзәгендә көнгөрә ысулын 2 ел кулланалар. Авырлыгы 1 килограммга да җитмәгән вакытында алдан туган сабыйларны кувезларга урнаштыралар. Әниләре белән аралашу тизрәк җитлегергә ярдәм итә ди табиблар. Моның өчен көн саен 1 сәгатьтән дә ким булмаган вакытны ана сабыена багышларга тиеш. С этими креслами, которые более комфортабельны, более удобны, мама этот час уже переносит намного лучше. То есть сама мама, во-первых, уже не устает, ни от этого у нее не переживает, не дергается. Ребенок все это чувствует, все это нервное, психическое благополучие мамы, что ей удобно, и ребенку тоже удобно. Ана һәм бала фонды үзәккә 4 утыргыч бүләк иткән. Киләчәктә алар хоспис хезмәтен үстерүгә дә өлеш кертергә телиләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Җиңү бәйрәме алдыннан ветераннарга төрле ташламалар, бүләкләр каралган. Алардан файдалану вакыты чикле. Җиңүчеләр нинди мөмкинлекләрдән файдалана ала? Безнең сюжетта. Ел сайын 9 май көнне Миркасым Муллахметов Себердән Татарстандагы туганнарына кунакка килә. Бәйрәм көннәрендә ул поездда бушлай хәрәкәт итә. Аны озатып баручыга да акча түләргә кирәкми. Бу юлы ветеранга айрым купе биргәннәр, ашатканнар да. Бесплатно приехали. Поезд хорошо было. У меня всегда бесплатно. Миркасым Муллахметов тумышы белән Татарстаннан, Мөслим районыннан. 17 яшьтән фронтка киткән, сугыш беткәч акча эшләргә Себергә китә, шунда төпләнеп тә кала. Балалары һәм оныклары Чаллыда яши. На каждое 9 мая к нам дедушка старается приезжать, радость нам доставляет, вот. Любит петь нам песни. 1 майдан 10-на кадәр Россия ветераннары поездда һәм самолетларда бушлай йөрү хокукына ия. Чаллыда исә 8-9 майларда барлык җәмәгать транспортында хәрәкәт итүдә бушлай булачак. Бу әле ярдәмнең кечкенә генә өлеше. Во-первых, мы собрали заявки ветеранов Великой Отечественной войны, где-то ремонт нужен, квартир. Во-вторых, созданы комфортные условия для ветеранов Великой Отечественной войны в больницах наших. Конечно же, продолжается еще выделение квартир участникам Великой Отечественной войны. По-моему, если я не ошибаюсь, в этом году 11 человек, значит, получает субсидии для получения квартир. Май башланганнан бирле ветераннарга түрәләр, студентлар, оешма җитәкчеләре кунакка йөри. Мәктәпләрдә, балалар бакчаларында алар өчен концертлар оештырыла. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай районы кырларында язгы чәчү 13%-ка тәмам чәчелгән майдан 6000 гектар майданны били. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов Тукай, Минзәлә һәм Актаныш муниципаль районнарында язгы кыр эшләренең барышы белән танышты. Кыр өсләрен вертолет белән очып узганнан соң ул авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре һәм хуҗалык башлыклары белән очрашты. Алар дәүләт ярдәме чараларын гамәлгә ашыру, авыл хуҗалыгы техникасын сатып алу, сөткә бәяләр турында да фикер алышты. Җитәкчеләрне аеруча да борчыган сорау ташламалы кредит алу.
Ауыл хуҗалыгы министрлыгында буш яткан җирләрне куллану турында уйланалар. 2016 елда ауыл хуҗалыгы билгеләнешендәге файдаланмый торган 35 мең гектар җир барлыгы ачыкланды. Бу Татарстандагы сөрүлек җирләренең 1% тәшкил итә. Бу җирләрне файдаланганда ауыл хуҗалыгы продукциясенең тулаем күләме 568 миллион сумга күбрәк булыр иде, дип белдерде җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре бүлеге башлыгы Александр Дружин. Шуңа күрә муниципалитларга кулланмый торган җирләрне әйләнешкә кертүләрен сорап хатлар җибәрелгән. Безнең Шаулы ТВ телекомпаниясе күптән түгел 15 апрель көнне үзенең 25 яшьлек юбилеен билгеләп узган иде. Бүген исә бәйрәм хөрмәтенә без шәһәрдәшләргә һәм тамашачыларыбызга бүләк ясарга булдык. Горзеленхоз белгечләре белән берлектә безнең хезмәткәрләр өр-яңа аллея утыртты. Тулырак алдагы сюжетта. Ложим вниз монетку, на него ставим корни и закапываем. Ясалма өмәгә телекомпанияның барлык хезмәткәрләре дә чыкты диярлек. Бинада бары тик эшләрен ташлап китә алмаучылар, ягъни тапшыруларны вакытында чыгаручылар калды. Калганнар өчен саф һавага чыгып эшләү үзенә күрә бер ял булды. Алла бирсә, бүген утырткан агачларыбыз берничә елдан соң матур булып үсеп җитерләр дип ышанып калабыз. Һәм шәһәрдәшләргә тагы бер яңа аллея барлыкка килер. Әлегә аллея зур түгел, 25 миллиаш агачы Шаулы ТВ телекомпаниясының яшь саны. Ләкин киләчәктә аллеябыз зураячагына ышанып калабыз. Сүз уңайнан. Без утырткан милләшләр 2-3 елдан соң җимеш бирергә тиеш. Димәк, 2020 елга бу яшел урында кечкенә генә кызыл утраулар барлыкка киләчәк. Бу милләшләрне без Шаулы ТВ каналының 25 елына багышлап утыртабыз. Аларның гомерләре озын булыр, безнең каналныкы кебек озын булыр дип ышанабыз. Шаулы ТВ телекомпаниясеннән шәһәрдәшләргә бу аллея соңгы сюрприз түгел. Әйтергә кирәк, үзебезнең юбилей елыбызда без тамашачыларыбыз өчен күп кенә кызыклы проектлар һәм масштабы буенча зур чаралар әзерлибез. Алар исә инде бу җәйгә планлаштырылган. Алина Хисматуллина, Кирилл Ерофеев, Ленар Султанов, Сергей Бильданов. Яңалыклар. Риат Ашык акционерлык оешмасы үзенең ширек гасырлык юбилеен билгели. Оешма махсус автомобильләр җитештерү белән шөгыльләнә. 25 ел дәвамында уңышлы хезмәт итү зур бәйрәм. Риат безнең эшчәнлеген алып бару дәверендә бер тапкырда икътисади кризис кичермәгән. 25 ел дәвамында Риат КАМАЗ шасси базасында ир өчен махсус автомобильләр җитештерә. Заказ бирүчеләр арасында танылган нефть эшкәртү оешмалары, дәүләт структуралары. Мисал өчен илдәге автобусларда пассажир креслоларының 3тән берен Риат, КАМАЗ Ванкор, КАМАЗ Батыр һәм КАМАЗ Бизнес җитештергән. Иң төп хезмәттәшләре КАМАЗ акционерлык оешмасы. Идет постепенная трансформация предприятия в сторону изготовителя специальной техники, которая должна ставиться на шасси разных производителей. Наши автомобили распространены по всей территории нашей необъятной родины, и везде требуется их сервис. Вот это одна из главнейших задач сегодня для нашей компании. Риат киләчәктә дә алга омтылу өчен барлык ресурсларга ия. Алар алга өмет белән карый. Бүген орган залында оешманың иң эшчән хезмәткәрләрен олыладылар. Әгәр кулланучыга 4 почмаклы 5 тәгәрмәчле автомобиль кирәк икән, анысын да булдырабыз дип шаярталар. Риат оешмасын бөтен илдә таныйлар һәм хөрмәт итәләр. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңел ялар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз һәм бәйрәм белән.